Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Әйдәгез, башлыйк. Аллаһның Раббыбызның ярдәме белән берничә хәдис карап китик. Абу Бәкр радияллаһу анһу сөйли, мин Расулуллаһ алейһиссәламның шундый сүзләрен ишеттем ди. Ул әйтте: Син ди, бу я галим бул ди, я шәкерт бул дип әйтә, я игътибарлы тыңлап торучы, игътибар белән тыңлап торучы бул. Яки дүртенчесе гыйлемне яратучы бул дип әйтә. Ләкин бишенче булма, бишенче төркемнән булма ди. Әгәр дә бишенче төр кешеләрдән булсаң, син ди юк булырсың дип әйтә, ягъни хәрәкәткә ирешерсең ди. Бишенчесе дә ул ди, шул кеше кем гыйлемне дә яратмый, кем галимнәрне дә яратмый дип әйтә. Галимне һәм галимнәрне һәм гыйлемне яратмаган кеше ди. Менә шушы биш төрле кешеләр бар. Шушы биш төркем кеше бар, биш төрле кеше бар. Һәм Расулебез алейхиссалам аларны да безгә аңлата, күрсәтә. Я галим бул дип әйтә, инде гыйлемне туплаган кеше ди. Шулай бит. Галим өстендә нинди вазифа бар, нинди хак бар? Ул ул гыйлемне алган икән, ул аны таратырга тиешле, башкаларга аңлатырга тиешле. Хәтта болай дип әйтәләр. Гыйлемне алгансың икән, аның да зәкәтен түлә ди. Менә ничек малдан өлешен түлиләр бит мохтаҗларга, шулай бит, сигез төркемгә. Шулай итеп тә алган гыйлемнең дә зәкәт өлешен түләргә кирәк ди. Болай әйтелә инде гомумән. Аңларсыз иншалла. Чөнки бар шундый кешеләр гыйлем алалар, ә хезмәт итмиләр Аллаһның диненә, шулай бит? Алар беләләр, аларның гыйлемнәре бар, алар укыганнар. Уннан артык ел укыганнар, тырышканнар, шулай бит. Ләкин гыйлем бирү өстендә эшләмиләр, кызганыч ки. Ни өчен дисәгез, монда сәбәпләр, әлбәттә, төрле. Мәсәлән, бер сәбәп шул, әйе, бер сәбәп шул, теге дөнья өчен. Теге мин әле иң беренче менә эшли башладым кайда? Шушы мәчеттә иң бер иң элек, иң беренче минем әйтим мәчетем. Кыска вакыт кына эшләдем, аннан соңра мине Альфас хәзрәт бар ди, Сидоровкада ул вакытта имамнар гел күчә иде, әйме? Анда әллә 12, ул вакытта ничәнче еллар анда? 8 ел иде микән инде ул вакытта? 7-нче, 8 еллар, 2008, 2007. Имамнар гел күчә иде. Анда ул вакытта 12 ме, 13 ме имам күчкән булган менә шу. Ул вакытта ул яшь мәчет бит инде. Һәм мин дә шунда, әйтик инде, киттем. Моннан киттем, анда эшләргә дип. Әле ул вакытта мин мәчет шулай иде. Шулай анда да эшли идем һәм шулай ук теге пожарная охранада ут янгын сүндерүче булып та эшли идем. Бер көн эш эшлисең бит, аннан өч көн ял итәсең. Менә шулай. Шулай эшли идем. Ул вакытта әйе, анда ни өчен теге имамнар китә иделәр, аларның сәбәпләре төрле иде, әлбәттә. Анда иң зур сәбәп инде ул теге менә һәрбер мәчетнең үзенең коллективы бар, шулай бит. Ә коллектив арасында була бик авыр кешеләр. Кабул итмиләр кешене, әйе. Менә анда да шулай булды, шулай да булды, әйе. Мин миннән соң да анда эшләгән хәзрәткә дә әйткәнем бар, син ничек анда эшлисең соң, дим, менә ничек анда эшлисең син, дим. Менә шулай инде, авыр, ләкин сабыр итеп, түзеп яши. Әлхәмдүлилләһ, яшәде, эшләде шунда, нитте. Шуңа күрә, ә кемдер сабыр итә, Аллаһ ризалыгы өчен, шулай бит, шушы теге басымга нигә, ә кемдер сабыр итми. Кемдер сабыр итми, кемдер китә. Нәрсәгә кирәк ул миңа, ди, ул нәрсә дип теге миңа нервымны саклыйм ди. Шулай бит. Һәм, әлбәттә, бар иде шундый сәбәп теге, кемдер китте, мин беләм, акча бик аз, анда зарплатасы нәрсә иде, бик аз иде анда. Ә кешенең чынлап та балалары бар. Өч-дүрт баласы бар, безнең бит инде яшьләрнең шулай гадәте инде. Ким дигәндә өч бала, дүрт балалар да бар күп, анда биш балалы да. Әйе. Шуңа күрә имам, бер имам даим рәвештә мәчеттә эшләсен өчен, анда әлбәттә шартларны тудырырга кирәк. Шартларны тудырырга кирәк. Шулай. Әйе, ул аны, аны асылда мин сезгә болай дип әйтим, мәхәллә кайгыртырга тиеш. Менә әгәр дә мәхәллә тели икән, мәчеттә имам теге шундый эшләсен дип алар белән, аларга дәресләр бирсен, кызыклы әйбәт, ни нәрсә, укытсын, өйрәтсен дип, ул вакытта, ә? Әйе, башка әйбердә дөнья мәсьәләсенә мохтаҗлыгы булмасын дип, аны җәмәгать тә, мәчеттәге мәхәллә дә кайгыртырга тиешле. Уйларга кирәк ул ягында. Ә безнең нәрсә? Безнең андый нәрсә юк әле. Безнең без яңа гына дингә кайтып барабыз бит. Безнең әле халык әйтәм бит, андый нәрсәне аңламый әле. Юк, юк ул бездә. Э, э, кайбер менә ишеткәнебез бар, мәсәлән, бар андый мәсәлән. Арада, кайдыр авылда, нидә бер хәлле анда бизнесмен килеп чыга, ул аны аңлый, бик яхшы аңлый. Ул ул андый э, кешеләрне, шәкертләрне, ниләрне, хәзрәтләрне таба, эзли. Ул аңа йорт та салып бирә, ул аңа яхшы акча да түли, шулай бит. Эшлә генә, хезмәт ит кенә, шулай бит. Алейкум сәлам. Шулай булырга тиеш ул. Ләкин күпчелек вакытта юк шул менә. Үзең әйтәм бит, халык йөри, менә ничек бар, шулай, шулай риза, шулай бара менә. Ләкин, э, ләкин әйтәм бит, асылда ничек идер иң дөресе булырга тиеш. Менә сез йөрисез мәчеткә, сез сез әйе, сез килегез, әйтегез, давай безгә дәрес кирәк. Әйдә, укыт. Әйе. Менә, мәсәлән, ничектер дә булышырга кирәк, ярдәм итәргә кирәк теге кешегә. А шулай була, кеше килә, әйтәм, унар, уникешәр ел укыган ул. Ул гыйлем укыт та укыт, гыйлем бир. Юк. Ул эшләми алай. Әйтәм, бер яктан аны мәхәлләдә, мәхәллә баса, басмаса, икенче нидән ул, әйтәм, мохтаҗ, аның балаларын кай нитергә кирәк. Гаиләсе бар, нишлисең? Шулай бит. Бездә без бит монахлар түгел. Ул монахларның гаиләләре юк. Шундый нәрсәләр, шундый менә проблемалар бар, әйтәм. Шуңа күрә була да. Ул бик аяныч нәрсә. Мин аны шундый теге ул мәчетләргә карыйм, әйтәм, кыска вакытта менә ялгышмасам, шул чама менә 12 ничә имам күчте инде, киттеләр. Килделәр, киттеләр, килделәр. Бу бит инде нәрсә? Бара торган эш түгел. Бара торган эш түгел ул. Ярый торган эш түгел. Шуңа күрә дә э, теге мәхәллә, мәхәллә дә була ул, әйтәм бит. Э, төрле була. Менә имам нинди, мәхәллә дә шундый. Имам актив булса, гыйлемле булса, җәмәгать тә актив була, шулай гыйлемле була, шулай бит дигән. Менә бу мәчет бит ул. Килдең, фарызны үтәдең дә кайтып киттең, шундый урын түгел бит бу. Аның турында Расулебез дә алейһиссәлам әйтә, мәчетнең файдасы турында. Менә ул хәдисне сезнең белән үткәнебез бар. Ике файда ала ала ди, әйме? Берсен хәтерләмим, берсен яхшы хәтерлим, ул әйтә, гыйлем аласың ди, ягъни файдалы әйбер ишетәсең ди. Шулай булырга тиеш. Файдалы әйбер ишетергә кирәк. Һәр килгән саен ниндидер яңалык ишетергә кирәк динең өчен. Шулай бит. Синең динеңне куәтли торган. Иманның, иманны, динне әйтик инде, кальбебездә бер бина итеп алса, ул гыйлем, ул безнең шушы бинаның кирпечләре, ташлары, шулай бит. Шуңа күрә ул да ныклы булырга тиеш, иншалла. Хәдискә кире кайтыйк, шуңа күрә я алим бул дип әйтә, я шәкерт бул. Алим булмасаң, укы, гыйлем ал дип әйтә, гыйлемне таләп ит. Кичә шулай бер кешеләргә барган идек, шундай сөйләделәр бер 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 әби турында инде. Урта Азиядә яшәгәннәр алар гомер буе. Монда күп бит инде кешеләр шунда яшәп алган ниткән. Укыткан, ниткән. Мәктәп директоры булган. Ул гына түгел әле, башка мәктәпләрне тикшереп йөрүче дә кеше булган, кем дип атала ул белмим анда. Әйе. Теге әле кая гына укымаган, гыйлем алган, институтларда укыган. Ахыр чиктә укыткан үзбәкләрне үзбәк телендә, таҗикларны таҗик телендә укыткан. Татарлар булса иде, татарларны да татар телендә өйрәтер идем дигән инде. Ничектер булмаган инде шул якта күрәмсең бик күп татарлар, татар класслары. Беләсезме, мин гаҗәпләнмәдем. Татар кешесе булдырыр. Шулай бит. Татар кешесе булдырыр. Чөнки безнең халык асылда гыйлемне ярата торган халык, шулай бит. Тырыш халык, әйе. Өйрәнә торган, кызыксына торган халык. Ул гыйлем, фән, фәнне, фән ягыннан карасаң да, теге фәнне дә, фәндә дә кызыксына, ул гыйлем дә ала. Дөньяда да шулай ук тырыш. Шулай бит, Шундый без халык. Шуңа күрә гаҗәпләнмим. Чөнки мин беләм, әйе, минем халкым шундый. Халкымның уңай якларының берсе ул, шулай бит, уңай якларының берсе ул. Теге Казанда вакыт-вакыт Казанга йөрибез бит инде. Беләсезме, 80-нән инде яхшы гына итеп узган бабайлар, әбиләр йөри институтта, университетта укып, мәдрәсәләрдә укыйлар. Менә уйлыйсың инде, бу ханымнарга, бу абыстайларга, бу бабайларга инде тыныч кына оныклар карап кына ятасы иде диде. Ләкин юк, менә ул татарлык. Тынгысыз кеше ул татар, шулай бит. Менә теләми ул өйдә генә ятырга, менә укырга кергән. Тәм бит, кызыксына ул менә. Өйдә ятмый ул, кергән ул шушы өлкән яшендә. Без теге яшьләр иренәбез, беләсезме, теге авыр, тегесе, бусы. Үзебезнең ни, анда шундый яшьтә дә карыйсың да, сокланасың да, сөбханаллаһ дисең, шулай бит? Шулай ул, менә ул татарлык иншалла. Иренмичә шунда йөреп, нитеп. Анда бер бабай бар иде, ул инде күптәннән укып бетергән, шундый, әйтәм, 80-нән узып 90-га, белмим, бәлки хәзер аңа 90 чамасы да. Шундый теге сөйлиләр бит, төшләрдә күрәләр, шундый ак сакаллы бабай күрдек диләр, шулаймы? Менә менә шундый бер ни, шундый типаж. Бер бабай йөри. Шундый кызык, ул бик үзенчәлекле кеше. Һәм аны менә Хызыр галәйһиссәламне күргән кебек кинәт кенә шундый урыннарда шундый кебек менә көтмәгәндә генә килеп чыга иде ул. Тегендә, монда һәм Аллага шөкер, мин Раббыма бик шөкерлемен. Аның белән дә аралашырга туры килде. Шулай, берничә тапкыр. Ә? Әйе, әйе, ул менә шундый, шундый бабай ул теге. Уйлый торган, фикерли торган, шундый тирән әйберләр турында сөйләде миңа, машалла. Машалла. Бер юлы, мәсәлән, очраштык та без аның белән. Ул Аллаһ турында сөйләде. Шундый матур менә, беләсезме? Кеше сиңа Аллаһ турында, Раббысы турында, синең Раббың турында сөйләгән вакытта шундый иң гүзәл, иң гүзәл тема ул, шулай бит, Аллаһ турында сөйләшү. Менә кызганыч ки, менә без кешеләр күбебез ниндидер машиналар турында, хатын-кызлар турында, телефон, яңа телефон, чыккан телефоннар турында, яңа чыккан машиналар турында сөйләшәбез. Ләкин бер утырып Аллаһ турында сөйләшү юк ул. Беләсезме, теге Әйе, әйе, әйе. Аннан соң омтылабыз микән без Аллаһны аңларга, Аллаһны белергә омтылабыз микән, тырышабыз микән, шунда да шулай. Без бит чынлыкта хәзер канәгать без бу дөнья белән, дөнья белән канәгать. Дөнья белән канәгать, дөнья эшләре безгә әлегә мөһимрәк. Ләкин әйтәм бит, ул кешеләр бик аз була. Андый, андый кешеләр бик аз була. Кем менә әйтәм бит, аның өчен машалла. Аның белән дөнья сүзе турында да сөйләшеп булмый, беләсең. Ул аны белми, аңламый. Ләкин әйтәм бит, Аллаһ турында иркенләп сөйләшеп. Менә бер Әйтәм бит, күп кенә хикмәтләрне аңладым мин аңардан, машалла. Исән микән инде ул хәзер? Нәрсә микән, машалла. Бик кызыклы тәҗрибә булды менә шундый, машалла. Ә бит бер карасаң, ә бит Менә без бит яшибез, яшибез, туплыйбыз нәрсәдер, кайнашабыз, нитәбез, нәрсәдер турында уйлыйбыз, гел борчылабыз, нитәбез. Менә без Аллаһ Раббыбыз безгә картлык бирсә, шулай бит, карт өлкән яшькә кадәр җитеп тә шундый ук хәл бездә дә булачак, беләсезме? Шундый ук хәл, менә шундый тынгысыз, шулай бит. Кеше ничек гомере буена яши, шундый ук аның картлыгы да була, ягъни. Картлык та нәкъ шундый була. Шуңа күрә дә, әгәр дә без күбрәк Аллаһ Раббыбыз белән бәйле булсак, Аллаһ Раббыбызны белсәк, белү дип инде әйт, әйтү менә бер нәрсә дә әйтмәгән кебек. Бик авыр э, ни эш йөкләдегез миңа. Бу бик авыр. Ничек мин ниндидер Аллаһның э, гөнаһлы бәндәсе Аллаһ турында аңлата алыйм? Мин бит мескен, мин бит үзем дә әле Аллаһ Раббымны әле белә алмаган кеше. Ничек мин аңлатыйм инде аны? Ул бик авыр. Ул бик авыр. Инде әйткәнем дә бар, шулай да була ала. Мин Аллаһ Раббымның менә шул көченә, кодрәтенә, куәтенә нитәм, гаҗәпләнерлек түгел. Аллаһ Раббыбыз көчле, куәтле, шулай бит, кодрәтле, машалла. Бер әйберне аңлатасым килә, бит теге. Һәрбер кеше Аллаһ Аллаһ хакында төрлечә, Аллаһны төрлечә кабул итә, төрлечә уйлый, төрлечә фикерли, шулай бит. Теге хәтерлисезме бер сөйләгән дә бар инде Муса пәйгамбәр турында, шулай бит. Муса пәйгамбәр теге, хәзер искә төшерим сезгә, Муса пәйгамбәр бара иде. Һәм каядыр бер җирдә күрде бер көтүчене, көтүче утыра. Көтүче утыра, ә көтүче әле Муса алейһиссәлам карый, күзәтә тегене, ул көтүче аны күрмәде. Һәм көтүченең бер кулында бер тарак, икенче кулында бер савыт су белән инде. Һәм бу көтүче әйтә, шундый диалог. Ул ялгыз анда, сарыклары ниләре янәшә. Ул әйтә, Раббым, Аллаһым, төш әле минем яныма, ди. Төш әле минем яныма, мин синең сакалыңны шушы тарак белән тарар идем, ди. Шушы су белән юыр идем, шулай нитер идем, шундый сүзләр сөйли. Муса пәйгамбәр безнең ниндирәк кеше ул? Шулай ук, әйе, һәм боевой, ягъни кызып китә торган. Шулай теге ул әле, ну, психованный түгел инде, юк, ә теге ничек дип әйтим, ул аны эмоциональ, әйе, анализламады әле нәрсә әйткәнен. Шулай бит, әле менә төшенеп бетмәде, менә кызып китте. Ул аны, ул мәсьәләне ул сүзләр бер төрле генә аңлады, шулай бит. Менә әгәр дә сездән берегез менә шулай әйтсә, әй бит, Аллаһым, төш әле, сакалыңны тарыйм, Аллаһка сакал нитә, теге, ничек дип әйтә, ябыштыра, әйе. Алла ярыймы әйтергә? А? Ул Аллаһ хакында. Юк, әлбәттә, ул Аллаһның сакалы юк, шулай бит. Без Аллаһ Раббыбызның кеше кыяфәтен, ул кешенең сакалы бар. Шулай бит. Ә Аллаһ Раббыбызга андый кеше сыйфатлары, кеше тәне без бирмибез. Һәм Муса пәйгамбәр әйтә, килеп чыкты да, син нәрсә сөйлисең, ди. Алай ярыймыни Аллаһ турында шулай әйтергә, ди. Менә шулай. Бу кеше курыкты, качты, йөгерә башлады, качты, китте. Курыкты. Һәм Аллаһ Раббыбыз аңа нәрсә? Кисәтә. Шунда вәхи килде. Муса пәйгамбәргә, мин ди сине кешеләрне куркытыр өчен, диннән биздерер өчен җибәрмәдем, ди. Киресенчә, җәлеп итәргә җибәрдем, ди. Бар, ди, куып тот аны, ди. Гафу үтен. Менә шул. Ягъни, озын сүзнең кыскасы шул. Беләсезме, шулай булырга мөмкин теге ул көтүче. Көтүче элек кем яры хәзер һәрбер көтүче мәктәптә укыган, мәдрәсәдә укыган булырга мөмкин. Институтлы булырга мөмкин хәзер ә бит. Элек бит ул алар бер нәрсәсе дә булмаган кешеләр гадәти пәйгамбәребез алейхиссалату вәссәлам укый яза белмәгән. Ләкин ул Аллаһны, беләсезме, таныган, ул аны белә, ул аның дусты, ул менә шунда таулармы кая кыр арасында яшәп, ул аны белә, ул аның белән аралаша, үз итеп, якын итеп, ул аның белән менә шулай, Раббым, төш әле минем яныма, мин бит сине яратам, якын итәм, төш әле минем яныма, ди шулай, беләсезме? Һәм Аллаһ Раббыбыз аның андый, алай аның белән, үзе белән алай, әйтик инде, сөйләшкәнен ярата. Шулай бит? Әйе, дин күзлеге белән карасак, теге кыек сөйләшә ул. Алай ярамый сөйләшергә асылда, шулай бит теге. Ләкин аның дәрәҗәсе шундый, беләсезме? Шуңа күрә дә шулай килеп чыга теге. Муса пәйгамбәр теге пәйгамбәр була торып, расул була торып та бит, кайбер мәсьәләләрне, мәсьәләне ни аңламаган булган, шулай бит? Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә шулай итеп аңлата да. Шуңа күрә дә кайбер шулай булырга мөмкин, әйтәм бит, 30 ел буена гыйлем туплаган, йөргән, укыган кеше дә әле Аллаһ каршындагы дәрәҗәсе белән әле шушы гади генә бер дә беркая укымаган көтүче белән дә чагыштырган вакытта нәрсә тиң тиң була алмый, шулай бит? Шуңа күрә монда 30 ел буена укыган галимме әле Аллаһны белгән дә таныганмы, әллә бу гади генә укымаган көтүчеме, шулай бит? Шуңа ниндидер дә кеше дә күбрәк нәрсә Аллаһка, Раббысына якын булырга мөмкин. Шулаймы, юкмы? Чөнки көтүче Аллаһка якын булырга тырыша. Әйе, әйе. Сакал тану юк, якын булу. Әйе. Якын киләсең килә. Юасың килә. Төп ноктасы шушы бит менә. Әйе, әйе. Шуңа күрә җәмәгать менә шулай була ала. Бәлки сез менә миңа караганда Аллаһка якынрактыр. Шулай бит. аңлыйсыздыр. Менә күптән түгел генә бер э, танышым килде. Элек мәчеткә йөри иде ул. Ну, йөри иде дигәндә, шунда безнең белән намаз укыштыргалап йөри иде инде ул. Аннан соң инде күпмедер еллар без аны күрмәдек, нитмәдек, ишетеп йөри иде инде, шулай, шулай. Бераз шулай мәчет юлын ташлады инде. Бүгенге көндә дә бик, әйтик инде, артык теге диндә нидә түгел. Ләкин аның менә гаиләсендә, әйбәт, аның гаиләсе кызык. Менә ул аның әтисе шундый, ул үзе шундый, менә шундый уйлап йөри торган кешеләр теге, менә о высоком диләр бит менә. Менә шундыйрак кешеләр алар, кызыклы теге. Менә шундый кешеләр бар теге, үзләре теге мәчеттә дә, нидә дә йөрмәсәләр дә, менә шулай ничек аларга кызык ул менә, кызык. Рухи дөнья турында, рухи тормыш турында ни белү. Һәм бу кеше әйтә, мин ди, шундый сүзләр әйтте инде бу егет, ни дим. Мин шундый әйберне аңладым, ди, ул үзенчә фикерли бит инде. Мин шундый әйберне, шуны аңладым, ди. Безгә мәгълүм булган Аллаһның исемнәре әллә Аллаһны тулысынча тасвирлап бетерә алмый, ди. Аллаһ Раббыбыз шундый дип әйтә, беләсезме? Ул шуны әйтте, мин аны хәтта мин дә аңа бер бәя бирә алмыйм, аның әйтә ничек итеп Аллаһны белгәненә, аңлаганына, беләсезме? Бәя биреп булмый. Чөнки без Аллаһ Раббыбыз чын мәгънәдә шундый бөек. Без аның исемнәрен Коръәндә укып аңласак та, ләкин Аллаһ Раббыбыз тагын да куәтлерәк, тагын да гүзәлрәк, тагын да көчлерәк, тагын да яхшырак, шулай бит? Шулай түгелмени? Менә, ә? Әйе, шуңа күрә гаҗиб, гаҗиб. Без әле бик аз нәрсәне генә беләбез икән. Ә төшенергә тырышсак, Раббыбыз хакында, әйме? Шундый бер гүзәл матур дөнья ачылачак күзебез алдында, җәмәгать. Мин сезгә әйтәм, без үзебезне бәлки җәннәт шушы дөньяда яшәсәк тә, үзебезне инде җәннәттәге кебек хис итәчәкбез, иншалла. Калебебезгә нәрсә Аллаһ Раббыбыз иншалла тынычлык бирәчәк. Мин андый кешеләрне әйтәм бит, менә теге көтүче кебек бер ханым бар иде. Исемен әйтмим инде, сез аны бәлки беләсездер, бәлки белмисездер инде, кирәк түгел. Ул инде китеп барды теге дөньяга име. Һәм ул әле исән чакта, мин хәтерлим, ул, ул Аллаһ белән шулай сөйләшә иде. Менә сөйләшә иде, менә гаҗәеп. Менә мин алай сөйләшә алмыйм теге. Теге көтүче кебек, бу ханым кебек менә шулай. Сөйләшә иде менә шулай. Шундый матур бер тел иде аның Раббысы белән. Әле без ничектер Аллаһ белән теге официально сөйләшәбез, шулай бит? Кул күтәрәбез дә, Раббым, миңа теге әйберне бир, моны бир. Шулай бит инде. Балаларыма саулык, сәламәтлек бир, моны бир. Ничектер менә шулай, тегеләй булса иде, болай булса иде. Ә бу кешеләрнең аеры бер тел. Ул гаҗи, гаҗәеп ни хәл ул, субханалла. Менә сөйләп аңлатып булмый аны. Вот ышануның бер иманның бер югары бер дәрәҗәсе. Ә бәлки без беләсезме, берен, безнең дәрәҗәбез шундый бер, шундыйдыр. Без әлбәттә ышанабыз Аллаһка, ләкин аны әйе ул бар, әйе ул догаларны кабул шулай гына итә. Ну, ничек ди, офиц, ну, ничек дип әйтим инде. Менә шулай гына кабул итәбез. Ләкин менә шушы дәрәҗәдә безгә үсергә кирәк иншалла. Бар бит шундый бер төркем әүлия. Әүлия кем ул? Аллаһның дуслары. Менә бу көтүче дә бу кешеләр ханымнар кебек, ул да бәлкем Аллаһның дусларыдыр. Шуңа күрә безгә, мөхтәрәм җәмәгать, иң мөһиме, әйтәм бит, Аллаһ Раббыбызны, Аллаһ Раббыбыз белән дус булырга кирәк, дус. Шушы дуслыкны, шушы үзенчәлекне, гүзәл телне булдырырга кирәк. Бераз менә шушы дөнья мәшәкатьләрен читтәрәк калдырып, шулай бит, Аллаһ Раббыбызга чын мәгънәдә игътибар итәргә кирәк. Чөнки без хәтта намазга басып та, шушы ничә рәкәгатьне укып та, бәлки Аллаһ Раббыбызга тиешле мәгънәдә игътибар итмибез, шулай бит? Шулай бит инде. Йөрәкләребезне, калебләребезне, җаннарыбызны Аллаһ өчен ачмыйбыз. Шуңа күрә ачырга кирәк аны, ачырга. Күзләрне ачарга кирәк, күрергә кирәк хикмәтен. Ярый, Аллаһ Раббыбыз кабул итсен. Күп сөйләдек ахыры. Так, ә, укырга кирәк, әйдәгез. Бисмилла. Аллаһ Раббыбыз разый булсын менә мөселман кардәшләрдән, мәдрәсәгә ярдәм итүче Мөфтиев Нияз Флүн улыннан, Фәния Мәхмүт кызыннан, Госман кызы Гөлинәдән, мөселман кардәштән Зайн, Фаил Закир улыннан, Низаметдин кызы Фәйрүзәдән, Дания Җәүдәт кызы кызыннан, амин. Хәмәт Гали кызы Рамиядән, Гомәр кызы Сәриядән, Гөлбаһар Миңтимер кызыннан, Миңнегөл Зәкәрия кызыннан, Римма Әхмәт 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 Нәҗип кызыннан, амин. Райхана Зәйнулла кызыннан, Әминә Миңнерахман кызыннан, амин. Биби Әсма Мәхмүт кызыннан, Рамил Михаил улыннан, Гөлфия Равил кызыннан, Линүзә Мира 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 Мир Гыйрфандыр инде, Мир Гыйрфан кызыннан, Әминә Хавардамин кызыннан, Рауза Әүхәт кызыннан, Рәисә Сабирҗан кызыннан, Резидә Әмирҗан кызыннан, амин. Айрат Рафаэль улыннан, Зөлфия Зәкәрия кызыннан, Алимҗан Закирҗан улыннан, Мулланур улы Бәгъдәнурдан. Раббым, ошбу кардәшләребездән разый бул, үзләренә иминлек, бәрәкәт бир, я Рабби, малларын арттыр. Һәм дә кыямәт көнендә сөенечен күрергә Раббым насыйп әйлә. Амин. Аллаһумма салли ва сәллим ва барик алейх. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ. Әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ. Хәйя аляс-салах. Хәйя аляс-салах. Хәйя алял-фалах. Хәйя алял-фалах. Аллаһу әкбар, Аллаһу әкбар. Ла илаһа иллаллаһ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Хакыйкатьтә Аллаһ Субхана ва Тәгалә бар һәм бер һәм сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд Мостафа алейһиссалату вәссәлам ул Аллаһның колы һәм илчесе. Якын итәргә. Ә? Кадерле дуслар, мөхтәрәм җәмәгать. Менә күп кенә кешеләр әле бүгенге көндә намазда булмаган кешеләр, туганнарыбыз, якыннарыбыз, милләттәшләребез болай дип уйлыйлар. Менә кеше дингә килә дә, намазга баса да, башы сәҗдәдән чыкмый икән дип. Андый фикерне, уйны ишеткәнегез бар, шулай бит. Менә кеше кешеләр шулай диләр. Кеше гел гел аннан соң мәчеткә йөрергә кирәк. Гел шулай догада, гел нидә генә йөрергә кирәк. Бу инде әлбәттә алай түгел. Шулай бит. Әгәр дә без көне буена карасак, Аллаһ Раббыбыз безгә биргән тәүлектәге 24 сәгатьне без чынлыкта Аллаһ Раббыбызга бик аз багышлыйбыз. Шулай бит. Әгәр дә намазны да алсак, һәрбер намазга максимум унар минут бирсәк тә, ну, бер сәгать чамасы шулай бит. Тәхәрәтләре, ниләре белән бергә. Ә калган вакыты үзебезнеке. Калган, калган вакыты үзебезнеке. Һәм бу калган вакытта да без инде билгеле вакытны эшкә багышлыйбыз. Ниндидер үзебезгә, гаиләгә, балаларга, шулай бит? Бөтенесенә дә. Ягъни динебез, Аллаһ Раббыбыз безне гел мәчеттә генә ятырга өндәми, шулай бит? Кешеләр э, дин, дин турында бик шикле генә фикер йөртәләр. Намаз укыйсың да бетте. Ләкин юк. Дин ул намаз гына түгел, мәчет кенә түгел. Динебез һәрбер кеше турында кайгырта. Шулай бит? Кешенең үзе турында, кеше үзе турында уйлый фикер, үзе турында күп белә башлый, шулай бит? Күп белә. Коръәнне укып, үзенең кем икәнен, халык, халкы турында, җәмгыять, өммәт турында да динебез кайгырта, шулай бит? Алар турында да бөтенесе белән кайгыртабыз. Һәм инде, әлбәттә, динебез кайгырта ике мөһим булган төркем вәкилләре турында. Ике төркем кеше бар һәрберебезнең дә. Алар турында да уйларга кирәк, кайгыртырга кирәк. Берселәре ул туганнар. Әйе, әйе, туганнар. Ә туганнар бит алар төрле була. Туган арасында яхшысы да бар, безгә ошап бетмәгәне дә бар. Шуңа күрә без шул юнәлештә дә хезмәт итәргә, эшләргә тиешле, шулай бит? Менә көне буена уйланыгыз, уйлаганыгыз бармы? Сезгә шундый уй киләме? Тукта әле, минем туганнарым нинди хәлдә соң әле дип. Нишлиләр соң әле алар дип. Мин бит алар белән элемтәне бит ныгытырга тиешмен дип уйлыйбыз микән? Әллә без аларның шушы бүгенге көндә булган хәлләреннән ризамы, канәгатьме? Шулай бит. Ә, туганнар арасында да бүгенге көндә бөтенесе дә бит намазда түгел. Бөтенесе дә бит мәчеткә йөрмиләр. Арада бар дингә каршы килүчеләр дә бар, Аллаһка ышанмаучылары да бар, төрле сектада булганнары да бар, шулай бит. Кыек килде китте сүзләр сөйли торганнары да бар. Шуңа күрә без алар белән бөтенесе белән дә эшләргә тиешле җәмәгать. Әйе, үзебез турында уйлыйбыз, кайгырабыз. Вакытында намазы укылсын, вакытында башка эшләр эшләнелсен. Аллаһ турында уйлыйбыз, әлбәттә. Ләкин менә шушы төркем турында да, кешеләр турында да, әлбәттә, уйларга кирәк, шулай бит? Бүгенге көндә туганнар, әлбәттә, инде күпчелек вакытта очрашалар. Болай дип әйтик инде, бәлеш җыя безне, шулай бит? Бәлеш җыя. Табынга, бер мәҗлестә генә. Берәр нинди туган үлсә, аның фәлән көненә җыелышалар, яки бала туса, яки никахка гына. Менә бер 100 ел элек яшәгән безнең туганнарыбыз да, әбиләр, бабайлар караса иде безнең бүгенге хәлгә, аңламаслар иде, шулай бит? Аңламаслар иде. Юк, диерләр иде, болай булмый, ничек яшисез сез дип. Ләкин бүгенге көннең проблемасы шунда, шулай бит? Туганнар арасында мөгамәлә юк. Алар бөтенесе белән дә инде аңлашыла, алар бик күп, бөтенесе белән дә аралашып бетереп булмый. Ләкин барыбер дә шалтыратып булса да, һей, туганым, хәлең ничек? Ничек син анда яшәп ятасың? Әйдә әле бер ир кеше булса инде, әйдә әле бер җомгага барыйк әле синең белән. Дип чакырсагыз да, беләсезме, зур эш булачак. Сез аңа үзегезнең шалтыратуыгыз белән, шу җомгага чакыру белән, намазга чакыру белән нәрсә? Дәгъват кылачаксыз, иншалла. Бу чынлыкта кечкенә генә гамәл. Икенче яктан авыр гамәл, шулай бит? Әгәр дә бигрәк тә туганың белән шундый ыгы-зыгыда булсаң, шулай бит? Төрле хәлләр була бит. Ләкин аның, иншалла, нәтиҗәсе булыр. Чөнки, беләсезме, күпме кешеләр йөри безнең туганнар арасында да, аларны чакыру гына кирәк. Бераз гына, бер сүз генә кирәк аларга, әйдә дип әйтү. Шулай бит? Алар бит әле үз-үзләрен җиңмәгәннәр. Аларга кемгәдер гаиләсе басым ясый, кемгәдер әйтә хатыны, менә намазга бассаң, балаларны алам да ташлап китәм, китәм мин синнән дип. Бар андый нәрсә. Шунда ультиматум куя торган ниләр бар, шулай бит. Кеше шуңа күрә дә кайбер кешеләр бар шундый кысаларда яши торган. Бик тели дә ул. Мәчеткә дә йөрергә, намаз да укырга, ләкин менә бит, мәсәлән, хатын бар. Кемгәдер гаиләсе басым ясый, кемгәдер әнисе бәлкем, әтисе каршы киләдер, шулай бит. Күп ишетәбез бит андый әтиләр турында. Кызы яулык кия, әтисе ул яулыкны ни башыннан салдыра, шулай бит. Җәберли, золым итә. Менә шул. Шундый хәлләр дә бар. Бер сынау ул. Ләкин без алар белән ничек мөгамәлә корырга тиеш соң? Яшьләр инде еш кына шулай була, яшьләр инде теге бераз максимализм бар бит инде, каршы киләләр, нитәләр. Ләкин Коръәнне дә Аллаһ Раббыбыз безгә шуның өчен дә бирде. Коръәндәге булган пәйгамбәрләр белән булган кыйссаларны да шуңа күрә дә анда сөйләде, аңлатты. Без аннан үрнәк, мисал алыр өчен, шулай бит. Ибраһим пәйгамбәргә дә җиңел булмады. Әйе, ул аның әтисе әле яулыкны сал, салдырмады баласыннан, нәрсә, түбәтәен салдырмады, шулай бит, ул нәрсә эшләде? Аллаһ Раббыбыз иң нәфрәт итә торган, иң кичерми торган гөнаһны эшләде. Шулай бит, сыннар ясады, потлар ясады. Менә без, без аны инде иншалла беркайчан да аңлый алмабыз, ләкин э, улы пәйгамбәр, ә әтисе потлар ясый. Шулай да булды. Ләкин ул нишләде? Аның белән сугыштымы, нитмәдеме? Юк. Чөнки бу кешенең тормышында, беләсезме, кайбер әйберләрне, кайбер мәсьәләләрне, тормыш, яши торган тормышын ниен барыбыз барыбер дә ул үзе аны сайлый, шулай бит? Мәсәлән, хатынны, хатын ирне үзе сайлый. Мәсәлән, ошаштылар, кавышалар. Ә мәсәлән, әти-әнине син берничек тә сайлый алмыйсың. Беребезгә дә килеп фәрештәләр тегендә, так, сине менә бу гаиләгә җибәрикме, менә бу гаиләгәме дип сорамадылар бит беребездән дә, шулай бит? Шулай ук туганнарны да без сайламадык. Әле күршеләрне сайларга була. Шулай бит? Теге без озак еллар бер җирдә 26-мы 7-ме ел яшәгәч, теге аны белми идек. Яңа җиргә яшәргә күчкәч, теге бер заман бер ханым килде, шакый ишеккә, ул әйтә, мин ди менә сезнең подъездга, сезнең йортыгызга күчәргә телим ди. Мин ди күчәр алдыннан күршеләрне карыйм ди. Нинди кешеләр микән сез монда? Нинди кешеләр яши микән? Мин шаккаттым. Алай да була икән дип. Кызык әйме? Иң иң элек кеше күршесе турында кайгырта. Кызык бит. Шулай да була икән, машалла. Шуңа күрә әйттек, туганнарны җәмәгать сайламыйлар, шулай бит. Шуңа күрә дә әти-әниләрдән туган ни, әти-әни бездән кала, әйтәм бит, менә шушы туганнарыбыз безнең өстебездә булган бер әманәттер, җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз туганнар турында Коръәндә дә күп җирдә әйтә, ул болай ди. Мәсәлән, Ниса сүрәсенең беренче аятендә әйтә: "Я әйюһән насу иттаку раббукумуллази халакакум мин нафсин вахида ва халака минха зауҗаха ва бәсса минһума риҗалан кәсиран ва ниса ваттакуллаһа аллази тасаалуна бихи вал архам Инналлаһа кана алейкум ракыйба. Аллаһ Раббыбыз әйтте, Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз диде. Аллаһ Тәгалә Аллаһтан куркыгыз диде. Сез бит бер-берегездән аның исеме белән сорыйсыз ди. Бер-берегездән ди, сез ди аның исеме белән сорыйсыз бит ди. Һәм туганлык мөнәсәбәтләре, туганлык элем җепләрен, мөнәсәбәтләрен өзүдән куркыгыз дип әйтә. Өзергә ярамый. Була. Ләкин өзгән кеше, җәмәгать, ул гөнаһ ясый. Гөнаһ ясый. Шуңа күрә дә бар ул проблема шулай бит, нәфескә бирелеп, әй, ул туганың сиңа начарлык эшләсә дә, әшәкелек эшләсә дә. Ә бит безнең халыкта ничек дип әйтәләр, сиңа таш атсалар да аш белән ат дип, шулай бит. Менә шушы принципны, кагыйдәне үзебезгә тәҗрибәгә алсак, әйе, бәлки безгә таш атканнардыр, ләкин без аларга аш белән атсак, яхшылык белән җавап кайтарсак, бәлки шул да булыр бер сәбәп аларның яхшы якка таба үзгәрүенә, шулай бит? Аларга мөмкин бит, мөмкин. Һәм Аллаһ Раббыбыз Мөхәммәд сүрәсендә әйтә, әгәр сез иманнан кире кайтсагыз, ди, җирдә бозыклык таратырсыз, ди, һәм туганлык бәйләнешләрен өзәрсез, ди. Шуңа күрә туганлык элемтәсен, җепләрен өзү дә ул бер начар эш кебек. Бозыклык белән тиңли Аллаһ Раббыбыз, беләсезме? Шуңа күрә дә теге моны да уйларга кирәк, әйтәм бит, туганнар, нинди хәлдә микән алар дип. Ә аларның хәлләрендә өлешчә без дә гаепле, шулай бит? Я алар диндә, я, я диндә түгел. Анда да без дә гаепле җәмәгать. Эшлибезме без? Чакырабызмы аларны? Ничектер үзебезне үзгәртергә тырышабызмы? Үзгәрер, үзебез үзгәрү сәбәпле аларны да үзгәртәбезме? Хм. Шуңа күрә дә туганлык элемтәсен ныгыту ул бөек эш. Шулай ук Расулыбыз алейһиссәлам бер хәдистә әйтте, әгәр дә ди, теге малыңның бәрәкәт булуын теләсәң, малыңның артуын теләсәң һәм озын гомер бу дөньяда яшәргә теләсәң ди, туганлык элемтәсен ныгыт дип әйтә. Менә бар бар кардәшләр арасында төрле коучларга йөриләр, семинарларга йөриләр, әйме, анда күп акча түлиләр дә билетлар өчен омтылалар, дип уйлыйлар, анда менә аларга өйрәтерләр, менә хәзер алар тиз арада бизнесмен булырлар дип. Ләкин асыл менә бәрәкәт сәбәбе, чыганагы менә шунда да ята җәмәгать. Ә бәлки ул кардәшләргә, безләргә дә инде әлбәттә бәрәкәт булсын өчен малыбызда озын имин тормыш булуын телибез икән, бәлки чынлап та туганлык элемтәсен ныгытырга кирәктер. Бәлки кайбер туганыбыз безне онтылгандыр, бәлки без аны онытканбыздыр, шулай бит. Ә бит кыямәт көнендә алар бөтенесе дә сезгә киләчәкләр. Менә күз алдымда да килә, менә авыр кыямәт көнне шундый шундый көн булачак һәм алар киләчәкләр. Кемгә килсеннәр тагын? Сезгә киләчәкләр. Шундый авыр хәлгә кергәч әйтерләр, туктале, туктале. Кем соң әле минем туган арасында мәчеткә йөрде соң әле? Кем дога кылды соң әле? Ха! Менә шул кеше бар иде бит, диләр. Фәрит бар иде бит, туганым. Айрат туганым бар иде, Айдар туганым, Илдар туганым бар иде бит. Һәм сезнең яныгызга киләчәкләр алар. Ләкин мин уйлыйм, дус булып түгел, әлбәттә. Әлбәттә, дус булып түгел. Ә килеп муенга асылынырлар. Син мәчеткә йөрдең, үзең турында гына кайгырткансың, ә безне җәһәннәм утыннан коткармадың, дип. Шулай бит. Ул бу дөньяда без йөрешәбез, әйе, елмаябыз бер-беребезгә. Тәмле бәлеш ашыйбыз бергә бер табында, әйме, ха-ха хи-хи килеп дөнья сүзләр. Анда, җәмәгать, анда Аллаһ Раббыбыз китабында ачыктан ачык әйтте. Анда дуслар юк. Анда туганлык юк була. Юк була, китә. Шулай бит. Кешеләр бер-берсенә ачу булачаклар. Шуңа күрә уйлагыз моның турында да. Алар бит киләчәкләр безнең яныбызга, җәмәгать. Киләчәкләр. Ә кайда барсыннар тагын? Ә? Бетеп яшәгән алкаш туганына йөгерсенме ул? Әллә мәчеттә мәчеткә йөргән туганы янынамы? Һәм шулай әйтте Аллаһның илчесе алейхиссалату вәссәлам, кем ди Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана, иман итә, шул ди туганлык элемтәсен ныгытсын ди. Беләсезме? Һәм дә инде узган атнада да сезгә бер сөйләгән идем. Беренче вакытларда Расулыбыз алейхиссалату вәссәламгә вәхи иңгәч, ул бик нык курыкты, шулай бит? Курыкты. Ул фәрештәләрне күргәне юк иде. Андый көчне, куәтне күргәне юк иде ул. Э, бер зур эш йөкләделәр аңа, ул бик нык курыкты. Шулай бит. Вәхи иңгәч, ул өенә кайтып ятты бер заман, ята иде. Төренеп, Аллаһ Раббыбыз аңа шулай итеп Коръәндә дә әйтә, әй төренгән ди. Әй төренгән. Һәм аның янына бер заман хатыны Хәдиҗә анабыз радияллаһу анһа килде дә әйтте, курыкма ди. Аллаһ Раббыбыз сиңа начарлык эшләмәс ди, чөнки син туганлык элемтәсен ныгытасың ди. Син туганлыкларны туганнарны якын итәсең ди, ягъни. Син туганлык элемтәсен ныгытучы ди. Син шуңа күрә дә шул сәбәпле дә сиңа Аллаһ әшәкелек, начарлык бернинди бер нәрсә дә итмәс, эшләмәс ди, беләсезме? Шуңа күрә бәлки безнең чынлап та эшләребез бармый, йөрибез әллә нәрсә, эшләребез уңмый да шул сәбәпледер. Бәлки шул ягы аксыйдыр безнең. Ә? Шул як аксыйдыр. Бәлки чынлап та без туганнарыбызны оныттык, калдырдык микән? Читтә яшәсеннәр үзләре дип. Елга бер күрү дә аларны җитә дип утырабыз микән, ә? Менә шул җәмәгать. Шуңа күрә бүгенге сезгә сөйли торган әйбернең асыл шул әйберне сезгә ирештерергә теләдем. Ә бит Аллаһның илчесе шулай ук әйтә, туганлык элемтәсен өзүче җәннәткә кермәс ди. Беләсезме, куркыныч шулай бит. Менә без йөрибез мәчеткә, намазын укыйбыз, уразасын тотабыз, әлхәмдүлилләһ. Йөрибез, йөрибез, ә кыямәт көнне килдек тә, ә безне анда кертмиләр. Ә кертмәсәләр, чынлап та нәрсә була? Әйтерләр безгә, син туганлык, туганнарың белән аралашмадың. Менә сине җәннәткә кертмәүнең сәбәбе дә шунда дисәләр. Мөмкинме алай булу? Мөмкин. Шуңа күрә уйланыйк. Күрәсезме, бик мөһим мәсьәлә. Без аны әйтәм, еш кына онытабыз. Шулай башка хәдистә әйтте Расулыбыз алейхиссалату вассалам. Өч кеше җәннәткә кермәс ди. Беренчесе ул да махмур. Эчә торган кеше. Эчә торган кеше. Алкоголик, кем дип әйтик. Бу да бик куркыныч хәл, шулай бит? Менә без бер юлы уйлап карадык та, менә ул гел даим эчә торган кешенең ул бит бер ние, ул хәмер бер пот кебек ул, шулай бит? Ул аңа ябыша, ул аңа ул аны гына күрә, ул аны гына тели. Ул урларга риза, нитергә риза, беләсезме? Әле бер көнне беләсезме нәрсә дип тә укыдым әле. Менә наркомания бар бит инде, бар алкоголизм бит. Менә алкоголизм күпкә наркоманиягә караганда куркынычрак икән дип фикер ишеттем. Хм, уйланырга кирәк. Ну, икесе дә куркыныч инде, әлбәттә, ләкин менә шундый фикер бар, гомумән, яме, уйланырга кирәк. Икенчесе ул да өч кешенең җәннәткә кермәгән кешенең икенчесе туганлыкның туганлык җепләрен өзгән кеше. Шулай дип әйтә пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам. Туганлык элемтәсен өзгән кеше. Һәм өченчесе дә сихерчегә ышанган кеше. Бүген бүген дә андый проблема бар, шулай бит? Кешеләр сихерчеләргә ышаналар. Бигрәк тә ышаналар, әлбәттә, хатын-кызлар. Хатын-кызлар, чөнки безнең хисчән барлыклар. Алар бер нәрсә булса, ире ташласа, баласы белән бер нәрсә булса, оныгы белән бер нәрсә булса, кайда йөри? Кайда йөгерә? Сихерчегә. Әйе. Бар андый проблема. Аңлатасың, аңлатасың кешеләргә, шуны шул мәсьәләне аңлатырга кирәк. Йөриләр шул безнең хатын-кыз. Ул ир кеше йөрми инде, ул ир кеше кызык түгел. Ир кеше безнең шулай бит. Шулайрак бар иткән Аллаһ безне, әлхәмдүлилләһ. Ләкин хатын-кызлар нитәләр шул. Менә шул, шушы өч төркем җәмәгать җәннәткә керми дип әйтә пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам безгә уйланырлык мәгълүмат. Шул. Шулай ук Расулебез алейһиссәлам әйтә, Адәм баласының эшләре һәр атна кич җомга алдындагы кич көнне Аллаһыга күтәрелә, күрсәтелә дип әйтә. Туганлык җеп, җепләрен өзгән кешенең гамәлләре кабул булмый дип әйтә. Туганлык элемтәсен өзгән кешеләрнең гамәлләре кабул булмый да дип әйтә. Субханаллаһ. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, туганнар турында аңлашылды. Икенче төркем Без алдан әйткән идем, ике төркем кеше бар. Беренчеләре булды туганнар, ә икенчеләре кемнәр микән? Кемнәр микән? Кемнәр микән? Кем белә, кем белә, кем белә? Күршеләр. Күршеләр бар. Әле туганны елга бер, ике өстәл алдында күрсәң, күршең белән һәр көнне күрешәсең, шулай бит? Күрешәсең. Ул синең яныңда яши. Хәтта кайбер күршеләр, беләсезме, туганга караганда да якынрак була, шулай бит. Алай да була ала. Аллаһ алар каршында да нәрсә бар? Э, хаклар бар, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә нәрсә ди? Аллаһыга ихлас гыйбадәт кылыгыз ди. Аңа һич кемне, һич нәрсәне тиңдәш кылмагыз ди. Аннары ата-анага изгелек итегез ди. Һәм якын туганнарга, күрәсезме? Приоритет буенча Аллаһ Раббыбыз күрсәтә, аңлата, әйме? Аннан соң Аллаһка, ата-анага, якын туганнарга, аннан соң әйтә, ятимнәргә, ятимнәрдән соң мескеннәргә ди, кардәш булган күршеләргә һәм кардәш булмаган күршеләргә ди. Әйе, без бит аермыйбыз ул күршең яһүд булса да, күршең христиан булса да, аны аермыйбыз. Ул күршең. Аллаһ аны анда урнаштырган, сине ул күршең белән сине сыный, шулай бит, карый, ничек эшләрсең микән дип. Аннан соң әйтә Аллаһ Раббыбыз, яныңдагы дустыңа ди. Аннан соң әйтә юлчыга, мөсафирга. Э, бүгенге көндә инде теге сәфәр җиңелләште, шулай бит. Утырасың да самолетка, бжух, анда Төркиягә ничә очалар анда? Сәгать ярыммы анда? Ә, ә? Ә, 3 сәгать очалар. Ә, 3 сәгать бит инде нәрсә? Без 3 сәгатьне моннан Чаллыдан Казанга кадәр генә барабыз, шулай бит. Ә 3 сәгатьтә Төркиягә кадәр җитәргә була. Шуңа күрә ни түгел. Э, мөсафирның теге мөсафирлыкның бер дәрәҗәсен төшердек, шулай бит. Ә әле элеккеге вакытта теге андый ниләр булмаган, кешеләр җыяу йөргәннәр, шуңа күрә дә мөсафирларның авылларына килсәләр, кунак итә иделәр, карый иделәр. Безнең өчен дога кыл әле, син бит мосафир, дога кыл әле, синең бит хәдистә килгәнчә догаң кабул була дип нитә иделәр. Ә бүгенге көндә ничектер менә юалды, юылды ул нәрсәләр. Ләкин Аллаһ Раббыбыз әйтә, ул Аллаһ әйтә. Юлчыга дип әйтә. Шулай бит. Һәм хезмәтче колларыгызга изгелек кылыгыз дип әйтә. Хакыйкатьтә тәкәбберләнеп мактанучыны Аллаһ әлбәттә сөйми ди. Менә Менә шушы төркем кешеләргә дә без дә нәрсә? Раббыбыз әйткәнчә, игътибарлы булырга тиешле. Алар арасында кемнәр дә бар? Әти-әниләр генә түгел, ә күршеләр дә бар. Менә аңлашыла, хәзер әйтәм, шундый замана, ишекне Зур теге тимер калын ишекләрне ябабыз да, әнә беркем дә кермәсен, беркем дә ишетергә теләмибез. Ләкин юк. Аллаһның илчесе алейһиссалату вәссәлам үзенең күршеләре белән яхшы тора иде, шулай бит теге. Ул галимнәр турында да ни бар? Теге менә э, исемен хәтерләми, хәзер искә төште. Э, Хәсәне Басри хәзрәтләре микән? Менә шундый зур галим, әйме? Бер э, теге буян күршесе бар иде аның. Эчә торган. Эчә торган кеше аңлашыла ничек итеп үзен өендә тота, шулай бит. Гаиләсен кыйнагандыр инде, акырган, бакырган, әллә нәрсәләр ниткәндер. Бер заман тавыш килми бит. Тавыш килми күршесеннән. Ә тек күршесе гел теге эш белән шөгыльләнгән. Тавыш килми, бу борчылган, нәрсә булды моның белән? Барган, белгән тегене. Моны Теге хәзер әйтерләр инде бүгенге көн сүзе белән теге вытрезвительгә алып киткәннәр. Ну, ул вакытта инде зиндан, нәрсә, төрмә, әйме? Ул аның янына бара, белә, кара, мин сине югалттым ди, син бит инде минем күрше, югалттым бит мин сине ди. Аны нитә, чыгара тегеннән, акчасын түли, нитә, син күршем бит, әйдә киттек ди, әйдә, өеңә кайт ди. Беләсезме? Ул аннан соң исламга килә, иманга килә ул күршесе. Ә без ничек әйтер идек микән? Ах, яптылар күршене теге бит. Ах, яптылар. Менә хәр утырсын әле ул анда дип, шулай бит. Менә җәмәгать, менә тарихтан бер мисал. Шуңа күрә менә шундый булырга кирәк җәмәгать. Әйтәм бит, теге бүгенге көннең бүгенге хәле ул. Шуңа күрә хискә бирелергә ярамый. Әле уйларга кирәк киләчәк турында. Менә Аллаһ сине менә шулай чакырса әле, кил әле монда. Ник менә шушы күршене болай булды да тегеләй булды дисә, менә ансы авыр. Анда инде җәмәгать хәлне үзгәртеп булмый. Ә хәзер әле үзгәртеп була. Шуңа күрә әгәр дә кем дә кем туганнары белән начар яшәсә, әгәр дә туганнарыбызны, күршеләребезне дә шулай рәнҗеткән булсак, җәмәгать барып бәхилләшик. Бәхилләшик. Менә кичә шундый хәбәр килде бер Шулай ук ул безнең мәчеткә дә йөри иде, бер кардәшебез вафат булды, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз урынын җәннәттә кылсын, рәхмәт әйләсен, хаталарын кичерсен. Әйе. Менә бүген аның җеназасы була нидән соң. Без белгән кеше ул. Өенә кайткан да, яткан да, йоклаган да, уянмаган. Шулай, шулай да була ала. Без дә менә әллә аннан иминме, шулай бит. Өйгә кайтып без дә уянмый алабыз. Шундый нәрсә, үлем фәрештәсе килергә мөмкин. Шуңа күрә китеп барганчы инде үкенечлек булмасын, җәмәгать. Чынлап та менә җитди итеп әйтәм, теге хөтбәнең темасы булганга гына түгел, ә менә чын күңелдән әйтәм, җәмәгать, менә уйланыйк әле туганнар хакында. Күршеләр хакында уйланыйк. Шулай бит, йөрешез, аралашыгыз. Әгәр дә, мәсәлән, туганнар белән ничек итеп аралашырга була? Мәсәлән, ул үземнең тәҗрибәмнән, практикадан алып әйтәм, әй бит. Әгәр дә берәр нәрсә өегездә тәмле әйбер пешерәсез икән, бүлешегез күршегез белән дә. Асылда менә арабызда, подъездда нидә барыбер күпчелек яши торган кешеләр өлкән яшьтәге кешеләр, пенсионерлар, шулай бит инде. Әйе. Аларга аларны әле балалары карыймы, юкмы? Шуңа күрә бер шунда пешкән тәмле өчпочмак Кертеп бирсәгез дә, алар сөенәләр. Алар сөенәләр. Теге бер, инде сөйләгәнем дә бар бит, теге Мәскәүдә, ялгышмасам, булган бер хәлне. Шулай бер төрекләр корбан гаетендә корбан чалганнар һәм бар бит инде гадәт, бер өлешен, өчтән берен бүлешәсең, әйме. Болар шунда подъездда яшәгән бер әбигә кертеп биргәннәр. Марҗа әбисе, шулай, ни дигән. Шаккаткан. Алар андый хәлне белми. Бүлешү нитү ул бүгенге көннең элек бәлки урысларда булгандыр, бүгенге көндә алар аны белми. Мәнчик алай бүлешүне нитүне алар шакката. Шулай бит. Болар бүлешкәннәр, биргәннәр. Бу әби сораган нәрсә булды бу дип шаккаткан. Болар әйткәннәр, без менә мөселманнар, безнең шундый ниебез бар, гадәтебез бар, менә сезгә дә өлеш чыгардык, сез күршебез бит безнең дип. Бу инде өлкән яшьтәге инде әби, карагыз дигән, нинди динегез матур икән дигән. Мин дә динегезне кабул итәргә телим, дип әйткән. Субханалла. Иманга килгән, шәһадәне әйткән, шулай бит. Һәм шунда озак кына вакыт, ничәдер көндә генә үлеп тә киткән бу әби, беләсезме? Субханалла. Нинди әҗергә казанганнар теге кешеләр. Кечкенә генә эш эшләгәннәр бит югыйсә дә, шулай бит, бер күз белән карасаң. Ит бүлеп, бүлеп биргәннәр, бер кечкенә генә кисәк тә, күп, күпмедер ит биргәннәр. Ләкин бу шушы гамәл дә шундый зур нәтиҗәгә китергән, машалла. Яхшы. Аллаһ Раббыбыз бу әйберләрне бөтенебезгә дә аңларга, гамәлләребездә кулланырга насыйп итсен. Аллаһ Раббыбыз безгә, Раббым, ярдәмеңне бир. Башка кешеләргә, якыннарга, туганнарга, туганнарыбызның дингә килүләренә сәбәпче булырга насыйп ит, Раббым. Телебезгә җиңеллек бир, я Рабби. Әйткән сүзләребез аларның калебләренә кадәр барып җитсен иде, я Рабби. Менә шул. Аллаһуммә салли аля сәйидина Мухаммадин абдика ва расулика нәбил умми ва аля алихи ва сахбихи ва сәллиму тәслима. Сәми'у дуа. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقيموا الصلاة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Аллаһу әкбар. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله.